Шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте: Әлләзи якраул Куръана вә һуә маһирун бихи мәгас сәфәратил кирамил бәрара. Вәлләзи якрауху вә һуә алейхи шаккун ләһу әҗран. Коръәнне оста укыган кеше фәрештәләр белән бергә булыр. Ә аны кыенлык белән укыган кешегә икеләтә әҗер-савап язылыр. Коръәнне уку, ягъни Коръәнне уку дигәндә без аңларга тиеш, иң яхшы Коръән уку ул нәрсә? Иң яхшы Коръән уку кайчан син Коръәнне аңларга тырышып укыйсың. Дөрес итеп һәм аңларга тырышып укыйсың. Без инде башка хәдисләрдә моның турында сезнең белән сөйләштек. Кызганычка каршы, күбебез бүген Коръәнне аңламый. Күбебез бүген аңлый, уйлый, Коръән уку ул фәкать гарәп хәрефләре өйрәнеп, Коръәнне гарәпчә уку дип. Хәтта ни укыганыңны аңламыйча. Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәнне җибәрмәде безгә. Аны укып, аның, ягъни укыган кешенең матур тавышыннан ләззәтләнү өчен. Юк. Аллаһ Аллаһ безгә Коръәнне җибәрде. Бу Коръәнне укып, аңлап, аның белән гамәл кылып, шушы Коръәнгә таянып яшәү, гамәлләр кылу өчен җибәрде. Шушы Коръән белән безнең тормышыбызны җиңеләйтү өчен, безне дөрес юлдан алып бару өчен. Ә дөрес юл нинди юл? Җәннәт юлы. Аңладыгызмы? Шуның өчен безгә җибәрелде Коръән. Һәм шуңа күрә инде без Коръән уку дигәндә иң яхшы Коръән уку ул Коръәнне дөрес итеп аңларга тырышу. Ягъни беренчедән дөрес итеп уку, уку, ягъни э, дөрес хәрәкәтләр белән, ягъни э, тәҗвид белән, дөрес тәҗвид белән һәм аңларга тырышу. Аның мәгънәсен, уйлану аның мәгънәсендә, аның мәгънәсе белән. Нәрсә Аллаһ Субхану тәгалә бу аятта әйтәсе килде? Ягъни Коръәннең тәфсирен уку шулай. Һәм инде шуңа күрә Коръән уку менә боларның барысын да үз эченә ала. Үз эченә ала. Әлбәттә инде мин әйтмим, бүген бер кеше Коръәнне аңламый икән, Коръән укымасын дип. Әлбәттә, бу да әҗер. Бу да әҗер. Әгәр бүген, бүген син аңламыйсың икән, тәфсирен ничек укый аласың, шулай укы. Ләкин моның белән тукталма. Алга таба бар. Бүген укырга өйрәндең, иртәгә тәрҗемәсен өйрән, тәфсирен укы, Коръәнне аңларга тырыш, тәфсирен аңларга тырыш.